Yazıp bitirdiniz mi kızlar? Ялчыгыл мәчетендә дини дәресләр бара, биредә 7 яшьтән өлкәнрәк балалар өчен җәйге укулар оештырылган. Тәрбияле булып үссеннәр өчен остазлары да чын күңелдән тырыша. Без рәсми рәвештә аны 2 атнада ясыйбыз һәм шимбә якшәмбе ял була инде. Балалар гадәттә шимбә якшәмбе авылларга кайталар өйләренә. Будни көн инде монда без укытабыз. Балалар дәресләрдә әхлак нигезләрен үзләштереп, пәйгамбәрләр тарихлары белән танышалар. Шулай ук татар һәм гарәп телләрендә өйрәнәләр. Шәһәр балалары гына түгел, авыллардан килеп ислам нигезләрен өйрәнүчеләр дә бар. Бертуган Мәрьям белән Фатыйма Гаджикадиевалар җәйге укуларга беренче тапкыр гына йөрмиләр. Күп әйберне үзләштергәннәр инде. Мы научились здесь читать суры, читать намазы, читать всякие дуа перед едой, как мы зайдем в туалет, что надо читать. Тут очень весело, тут все дружелюбные. Дәресләр белән бер рәттән балалар өчен физик тәрбия дә мөһим. Укулар тәмамлангач, мәчет территориясендә футбол, теннис уйнарга да өлгерәләр. Саф һавада уйнаганнан соң алар өчен чәй истәле әзерләнә. Хәйриячеләр исә татлы ризыклар белән сыйлый. Мин инде беренче ел җөрмим монда, миңа бик ошый, үзем җырлыйсы киләм монда. Балаларының җәйге ялларын файдалы уздыруларына әти-әниләре дә шиксез шат. Мәчет каршындагы 2 атналык укулар 12 июльгә кадәр дәвам итә. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.